Xayrli kun o'quvchilar. Bugungi darsimizning temasi tekst redaktori. Нәрсе соң ул tekst redaktori һәм tekst protsessori. Tekst документлары белән эшләү өчен tekst редакторлары дип аталган гамәли программалар кулланыла. Tekst редакторы tekst документлары төзергә, редакцияләргә, документны экранда карап чыгарга, бастырырга мөмкинлек бирүче гамәли программа. Текстны форматлау, графика өстәү, дөрес язылышны тикшерү мөмкинлекләренең күбрәк булуы белән текст процессорлары текст редакторларыннан аерылып тора. Иң гади укыту максатларында файдаланучыларның башлап газета, журналлар ясауда кулланучы куәтле нәшрият системаларын үз иченә алган текст редакторлары бар. Мисаллар: Microsoft һәм Word, Windows операцион системасы һәм OpenOffice, Linux операцион системасы текст редакторлары. Текст редакторлары белән бәйле төп төшенчәләр һәм аларның мөмкинлекләре белән танышыйк. Текст редакторлары белән эшли торган бирелмәләр символлы информация ул. Текстның иң кечкенә элементы булып бер символ тора. Сүзләр бер-берсеннән буш ара яисә тыныш билгеләре белән аерылган тамгалар эзлеклелеге. Символлар сүз, юл, абзац, бит, бүлек текстның структур берәмлекләре булып тора. Бу берәмлекләрнең һәр кайсы белән эшләү өчен билгеле бер алымнар, командалар бар. Кулланучы тарафыннан клавиатурада җыела торган текст редакторның экрандагы эш кырында күрсәтелә. Эш кырына тәэсир итү урыны курсор белән билгеләнә. Курсор сызык яисә туры почмаклык рәвешендә була. Еш кына текстның күләме экранга сыя торганнан зуррак була. Бу очракта эш кыры кысаларында текстның бер өлеше генә урнаша. Экран текстны карарга мөмкин булган үзенә бер төрле тәрәз булып тора. Бу тәрәзне текст буйлап күчереп йөртү өчен күчереп йөртү клавишлары, тышкан ярдәмендә эшләүче әйләндерү линейкалары файдаланыла. Текст редакторларының күбесендә экранда агымдагы халәт турында информация, халәт юлы күрсәтелә. Кагыйдә буларакында курсор координаталары, бит форматы, агымдагы шрифт һәм кайбер башка информация чагылдырыла. Теләсә нинди текст редакторы өчен экранда редактор белән идарә итү командалары сайлагы булу хас. Бу эш режимнарын үзгәртә, файл гамәлләре, бастыру, текст форматлау белешмәгә мөрәҗәгать итү һәм башка командалар. Сайлак текст формасында, пиктографик формада да булырга мөмкин. Шуның белән укучылар, темабызның теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.